Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина бүгенге программада. Матур һәм уңайлы булсын, безнең ишек алды программасына республика бюджетыннан 450 миллионнан артык акча бүлеп бирелгән. Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән Әлмәттә 51 ишек алды ремонтлана. Алтынга тең бер ел эчендә бәрәңге 300%-ка диярлек кыйммәтләнгән. Хәзер шәһәр кибетләрендә аның уртача бәясе 70 сумнан алып 100 сумга кадәр. Кисәтелгән, димәк коралланган, Әлмәт дерматовенерологлары җинси юл белән күчә торган авырулар статистикасы белән уртаклаштылар. Йоктыру очракларының саны кимәгән. Безнең ишек алды программасына республика бюджетыннан 450 миллионнан артык акча бүлеп бирелгән. Республика рәисе Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән 51 ишек алды ремонтланачак. Аларның яртысыннан артыгында эшләр инде төгәлләнеп килә. Әлмәттә ишек алларын төзекләндерү дәвам итә. Программа кысаларында барлыгы 51 ишек алдын ремонтлау планлаштырылган. Аделина Фазлыева Белоглазов урамындагы 50-нче йортта яши. Монда асфальт салганнар инде, әмма эшләр әле тамамланмаган. Дорога шире стала. Юл киңәйде һәм башка берни дә үзгәрмәде. Балалар майданчыгын ясарга вәгъдә иттеләр, ләкин аны барыбер эшләмәделәр. Кирелгечне алып куйганнар иде, урынына кайтармаганнар. Шулай ук этләр өчен нинди дә булса мини-вольер ясауларын сорарга теләр идем, чөнки безнең йортта зур һәм кечкенә этләр бик күп, һәм аларны борынчыксыз мөстәкыйль йөгереп йөрсеннәр өчен җибәрү уңайлырак булыр иде. Төзекләндерү буенча төп эшләр юлларны һәм тротуарларны ремонтлау, яктырту, балалар майданчыклары, эскәмияләр, чүп савытлары, шулай ук контейнер майданчыклары урнаштыру. Во дворах города хотелось бы видеть. Шәһәр ишек алларында матурлык, парковка урыннарын, балалар өчен уен зоналарын күрәсе килә. Нормаль уйнасыннар һәм машина йөртүчеләргә комаучауламасыннар өчен. Иң төп проблема бу әлбәттә машина кую урыннары. Соң кайтасың һәм урын табып булмый. Парковка һәм балалар майданчыклары зоналарга бүленсен иде. Парковка урыннары булырмы? Моны ишек алдын төзекләндерү схемасында күрергә мөмкин. Ул ремонт бара торган барлык территорияләрдә дә бар. Хәзер инде 20дән артык ишек алды төгәлләү стадиясында. Алтынга тең бер ел эчендә бәрәңге 300%-ка диярлек кыйммәтләнгән. Хәзер шәһәр кибетләрендә аның уртача бәясе 70 сумнан алып 100 сумга кадәр. Узган җәйдә бәрәңгенең килограммы 30 сум тирәсе булган. Сәбәбе бәрәңгенең берничә фактор аркасында кимүе. Бу орлыклык бәрәңгенең сыйфатына бәйле булырга мөмкин. Шулай ук һәркемнең шул исәптән сәүдә челтәрләренең һәм авыл хуҗалыгы җитештерүчеләренең чыгымнары арта. Бәрәңге яшелчәләр арасында рекорд куйды. Ул узган җәйдән алып 274%-ка кыйммәтләнде. Суган белән кәбестәнең дә бәяләре арткан, 65 һәм 64%-ка. Шәһәр кибетләрендә кәбестәнең уртача бәясе 50 сум. Суганның 1 килограммы өчен 60 сумнан 70 сумга кадәр бирергә туры киләчәк. Бу төбәк һәм логистика үзенчәлекләре белән бәйле булырга мөмкин. Бәяләр артуны эшче көч җитмәү белән дә бәйләп була. Кыйммәтләнүнең төгәл сәбәбен әйтүе кыен, әмма җәй азагында яшелчәләрнең бәясе төшәргә тиеш. Ишек алдындагы чәчәкләр бакчасы бу матур да, отышлы да. Әлеге почмак ял итү һәм уңыш җыю өчен дә яхшы урын. Моннан тыш иң яхшы өй алды бакчасы конкурсында җиңүне дә тәэмин итә ала. Җиңүчеләргә шәһәр җитәкчелеге бүләкләр тапшырачак. Матур һәм каралган ишек алды халыкның кәефен күтәрә. Безнең шәһәр өчен бу сирәк күренеш түгел. Чәчәкле ишек аллары адым саен диярлек очрый. Валентина Кирилловна яше зур булуга карамастан өй янындагы бакчаны карап тота. Хатын-кыз Радищев урамында 6-нчы йортта аның төзелгәненнән бирле яши. И все красота. Бу гүзәллекне ничә ел тәэмин итеп торам. Миңа хәзер 87. Йортның тирә-ягы нинди матур, безгә яхшы итеп асфальт та салдылар, һәм без үзебез дә монда матурлык тудырабыз. Бу өй алды бакчасы артыннан Валентина Кирилловна көн саен карап тора. Хезмәтенең бүләге яшеллек һәм хәтта яшелчәләрдә. Что мне высажено? Перец высажено. Бурыш, бәрәңге, кыяр, петрушка, укроп, салат, помидор утырттым. Бер кая да бармыйм, бер нәрсә дә алмыйм, барысы да бар.
Валентина ханымның күршеләре классик вариантта тукталганнар. Алар үзләренә матур чәчәкләр утыртып кына калмыйча, зур булмаган ял зонасы да оештыралар. Өссе көнне мондый эскәмиядә утырып ял итү рәхәтлек бирә. Шәһәр җитәкчелеге халыкның инициативасын хуплый. 31 июльгә кадәр күп фатирлы йортларда яшәүчеләрнең барысы да иң яхшы өй алды бакчасы бәйгесендә катнаша ала. Проходит в рамках республиканского проекта «Лето в Татарстане». Данный конкурс был поддержан руководителем. Татарстанда Җәй республика проекты кысаларында уза. Әлеге конкурсны башкарма комитет җитәкчесе Гүзәл Хабетдинова хуплады. Бәйгенең төп максаты күп фатирлы йортларда яшәүче иң актив һәм талантлы кешеләрне ачыклау һәм бүләкләү. Алар үзләренең йорт яны майданчыкларында шундый матурлык тудыралар. Бәйгедә катнашу өчен электрон почтага гариза җибәрергә яки идарәче компания аша тапшырырга була. Шулай ук шәхсән үсеш департаментына алып килергә дә мөмкин. Өй алды бакчалары 3 номинация буенча бәяләнәчәк. Иң яхшы чәчәкләр бакчасы, әкияттә кунакта һәм тылсымлы бакча. Җиңүчеләр 3000-нән 10000 сумга кадәр акчалата бүләкләргә ия булалар. Нәтиҗәләр август аенда игълан ителәчәк. Әлмәттә яңа янгын чыкты. Бу юлы РТС микрорайондагы фатир янды. Бәхеткә беркемдә зыян күрми. Ләкин аш бүлмәсе тулысынча диярлек янып беткән. Фатир хуҗалары күптән түгел генә ремонт ясаганнар һәм хәзер аларга барысында яңадан узарга туры киләчәк. Янгын кичке сәгать 9-да башлана. Урамда фатирлардан мөстәкыйль рәвештә эвакуацияләнгән кешеләр җыелган. Марина Исаева бу вакытта әнисендә башка районда була һәм астагы күршеләренең фатиры януы турында социаль челтәрләрдән белә. Вот, пришла с работы, зашла. Мин эштән кайттым да һәр вакыттагыча безнең РТС төркеменә кереп яңалыклар карарга булдым. Һәм менә анда янгын турындагы видео язма күрдем. Бүген иртән фатир белән ниләр булганын карарга килдем. Кадрларда утның торакны тулысынча чолгап алуы күренә. Төшерү төркеме янгыннан зыян күрүченең үзе белән дә сөйләшә алды. Аның сүзләренчә, кич белән алар хатыны белән кибеткә киткәннәр һәм кассага барып җитәргә өлгермәгәннәр. Күршеләре шалтыратып фатирлары януы турында хәбәр иткән. Быстрее уже. Без тизрәк кайттык, ә инде мәгънәсе юк иде. Миңа күршеләр ялкын таралуыннан куркып фатирга керергә бирмәделәр. Янгын сөндерүчеләрне көттек, алар тиз генә килеп җиттеләр. Янгынның сәбәбен ачыклыйлар, барыннан да бигрәк аш бүлмәсе зыян күргән, бәхеткә газ колонкасы шартламаган. ЮВТ-24 тамашачылары арасында янгыннан зыян күрүчеләрнең гаиләсенә ярдәм итәргә теләүчеләр булса, экранда күрсәтелгән телефон номеры буенча шалтырата аласыз. Кисәтелгән, димәк коралланган Әлмәт дерматовенерологлары җинси юл белән күчә торган авырулар статистикасы белән уртаклаштылар. Юктыру очракларының саны кимегән, авыру динамикасы төшүен дәвам итсен өчен табиблар инфекцияларны ничек кисәтергә һәм беренче билгеләр барлыкка килсә, кая мөрәҗәгать итәргә кирәклеге турында сөйләделәр. Җинси юл белән күчә торган авырулар үз эченә 25тән артык төрне алучы иң киң таралган авырулар төркемнәренең берсе. Алар арасында сифилис, гонорея, Б һәм С гепатиты һәм башкалар. Әлмәт тире-венерология диспансеры белгече сөйләгәнчә, мондый авыруларга нигездә яшьләр дучар була. Сигналом для обращения к врачу. Табибка, дерматовенерологка, урологка, гинекологка мөрәҗәгать итүнең сәбәбе зарланулар, тәндә кызыл тимгелләр. Билгеләр арасында еш кына кычыту, сидек чыгару юлында кисүләр, җинси юлларда җәрәхәтләр, төеннәр барлыкка килү. Белгечләр белдергәнчә, Әлмәт районында вәзгыять контрольдә тотыла. Узган ел белән чагыштырганда җинси юл белән юга торган авырулар саны кимегән. Сифилис очраклары 3 тапкырга азрак теркәлгән, гонорея 6 тапкырга кимрәк һәм башка инфекциялар белән авыручылар саны 1,5 тапкырга кимегән. Шуны истә тотарга кирәк, җинси юл белән күчә торган авыруларны тикшерүне елга 1 тапкыр булса да узу зарур. Хәтта саклану чаралары да 100% гарантия бирми. Анализларны хастаханәнең эш сәгатьләрендә тапшырырга мөмкин. Избегать связи со случайными лицами.
Білер-білмәс кеше белән җинси мөнәсәбәткә кермәскә, әгәр дә инде андый очрак булган икән, тире-венерология диспансерындагы венерологка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Ир-атлар 114-нче бүлмәгә, хатын-кызлар 208-нче. Профилактикалау максатыннан да тикшерү узарга мөмкин. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.